құлағыңны шақ тезірек инетқа. Әйдә сөйләшәбез электрон контентта. Без киләчәкнең манарасыз патшалары. Нигидер акчаңны без класстайл балалары. Смартфон ятта кесәдә акыл нигә кирәк. Җибәр берәр таблетка булыр рәхәтерәк. Төнге клуб безне дәшә кара күпме кызлар. Диджей яңа Бетховен әде шибәр йолдызлар. Изге рокны алыштырып шере гламур канунына изеркешләр салыштырып яшьтәнебез барынына карарына. Кызлар ирләрнең серләрен беләләр. Стильләнешкә сизәләр, үндүртә җитәләр. Күпләребез кызларны бөтенләй яратмыйлар. Алар зәңгәр экранда матур итеп җырлыйлар. Pop йолдызлар өйрәткән анда фәнне укы. Белдек тормышның нигезен, рәхмәт сине дукка. Күгәргән күңеллесеннән ядрый күлмәк кие. Әткәй биргән